Исәмесез бүген ил тарихындагы зур бәйрәм җиңү көне билгеләп үтелә. 79 ел элек Бөек Ватан сугышы тәмамланган. Без бүген ветераннарыбызны котлыйбыз. Яу кырында ятып калган солдатларны искә алабыз. Тыл хезмәтчәннәрен хөрмәтлибез. Эфирда Татарстан хәбәрләренең бәйрәм чыгарылышы студияда Фәнис Камал, минем дә Мәхмүд һәм Нургали бабаларым бөек җиңүгә зур өлеш кертә. Бәйрәмнең иң зур тантанасы җиңү парады ул илнең хәрби куәтен, ир-егетләребезнең бердәмлеген күрсәтүче йөреш Казанның нәкъ үзәгендә 1000 еллык мәйданда аны туры эфирда ТМВ каналы күрсәтте. Алгы рәтләрдә ветераннарыбыз, сугышта катнашучылар, тыл хезмәтчәннәре, камалышта калган Ленинградтан күчерелүчеләр утыра. Җиңүнең 79-нчы язына багышланган бәйрәм мизгилләре киләсе репортажда аны Арчадан Бөек Ватан сугышында катнашып, хәбәрсез югалган Хайретдин Җамалиев ныгының улы Рүзәл Шәрипов әзерләде. Ихтибар! Казанның 1000 еллык мәйданыннан сәламлыйбыз сезне. Казанның нәкъ үзәге 1000 еллык мәйданында меңләгән кеше. Татарстан халкы республика җитәкчелеге, ветераннарыбыз, өлкәннәр бәйрәмнең кадерле кунаклары, көн салкын оештыручылар, әби бабаларга җылы юрганнар әзерләгән. Мәйданга чайка машинасында Рөстәм Миңнеханов белән Минтимер Шәймиев килә. Күп еллык традиция буенча рульдә рәис үзе. Машина тәрәзәсенә әтисенең абыйсы Галимҗан Миңнехановның фотосурәте беркетелгән. Ветераннарны сәламлыйлар, яннарында урын алалар. Танк училищесы курсантлары җиңү байрагын Россия һәм Татарстан әлемнәрен алып чыга. Казан 4нче тапкыр җиңү көнен хезмәт даны шәһәре буларак каршы ала. Кызыл мәйдан белән турыдан-туры элемтә урнаштырыла. Ил халкына Владимир Путин мөрәҗәгать итә. 9 мая – это всегда очень эмоциональный, пронзительный день. В каждой семье чествуют своих героев. Всматриваются в фотографии, в дорогие любимые лица. Вспоминают родных, их рассказы о том, как они воевали, как работали. День Победы объединяет все поколения. 79-нчы җиңү язын Татарстанда 11000 ветеран каршылый. Рөстәм Миңнеханов аларга мөрәҗәгать итә һәм хөрмәтен белдерә. Хөрмәтле ватандашлар, сезне чын күңелдән Бөек Ватан сугышында җиңү көне белән котлыйм. Татарстандан гына фронтка 700 000 якташыбыз китте. Аларның яртысыннан артыгы сугыш кырында ятып калды. Без сезгә бик рәхмәтлебез. Яу кырыннан кайтмаган солдатларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Казан гарнизоны гаскәрләренең тантаналы йөреше башлана. Традиция буенча парадны Суворов училищесының барабанчылары ача. Уфыкта Казан гарнизоны хәрбиләре, Эчке эшләр, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, Росгвардия, УФСИН хезмәткәрләре күренә. Әфганчылар, кадетлар, курсантлар уза. Менә мәйданда хәрби техника да күренә башлады. Беренчеләрдән булып бирегә данлыклы Т-34 танклары чыга. Бөек Ватан сугышы елларында аларны татарстанлылар җыйган акчага төзиләр. Һәм 1943 елна фронтка 200-дән артык шундый танк җибәрелә. Аларның һәрберсенә колхозник Татария дип язылган була. Катюша, БТР, зениткалар урнаштырылган машиналар үтә, артистлар сугыш чоры җырларын сәхнәләштерә. Бәйрәм концертын ветераннар бирелеп күзәтә, күңелне истәлекләр биләп ала. 3нче класстан эшләдем үзе, аннан соң инде менә бу армиягә вакыт җиткәч, армиягә киттем, военно-интернационалист булдым. Безнең өчен бик зур бәйрәм. Без кечкенәдән 9 яшьтән колхозда эшләгән кеше менә мин. Хәзер миңа 100 яшь була башлый. Без шушы көннәргә җиттек. Алланың биргәненә шөкер. Сугыш бөтенебезне дә ул җиткерде бөтенебезгә дә. Сугыш елларында соңда бик авыр вакытлар булды. Ашарга ипи җитмәгән вакытлар да булды. Ну, әйбәт кенә, Аллага шөкер, исән-сау хәлдә яшәп атабыз. Әтием Атачалда канца сугышта булган. Мин сугыштан соң туганмын 46 елны. Ул сугышта кайтканнан соң тагын 8 туганбыз. Дәһшәтле сугыш һәр гаилә тарихында тирән из калдырган. Җиңү килгән. Бабамнар бу көннәрне күрмәгән. Түшләренә медаль тагып, парадларда йөрмәгән. Бер бабам Каюм исемле, берсесе Нур Мөхәммәд.
аларга без шын йөрәктән әйтәбез мең рәхмәт. Шушы көнне инде без аларның менә сурәтләрен булса да алып, аларны искә алабыз һәм алар рухына дуа кылабыз. Әтием Камил моряк, Севастопольда ул армияда булды. Бабайларым, әбиләрем катнаштылар сугышта. Әнинең абысы Бижвиси Пропел Сабиров Габдулла. Әтием сугыштан соң сугышта 45 елны кайтты. Менә мин сугыштан соң туган бала Германиядә, Дрезден шәһәрендә. Бәлки чактан шундый матурлык күрсәтәбез. Белсеннәр безнең әби, бабайлар нәрсә өчен сугышканнар. Парад данлыклы җиңү көне җыры белән тәмамланды. Илмира Калимуллина белән Дмитрий Певцовка кушылып, бөтен мәйдан җырлады. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстан рәисе республика халкын социаль челтәрдәге сәхифәсе ашада котлый Рөстәм Миннеханов урнаштырган видео язмада Бөек Ватан сугышында катнашкан Александр Маловның истәлекләре сурәтләнгән. Ул 9 майда мәңгелек ут янына барырга әзерләнә. Шул ук вакытта җиңү паркына курсант егет тә җыена. Тарих кисешкәндә алар монда очрашалар. Яшьләргә карап Александр Малов сугыш чорын, иптәшләрен искә ала. Бүген Уфада милләттәшебез Гази Захитовка һәйкәл ачтылар. Ул Башкортстанда туган Бөек Ватан сугышы каһарманы. 1945 елның 30 апрелендә Рейхстагка беренче булып җиңү байрагын кадый. Уфа паркында куелган бронзасын аның батырлыгын сурәтли, әмма ул Советлар Союзы герое булмый кала. Милләттәшебез язмышы турында Фәйрүзә Мәҗитова репортажын тәкъдим итәбез. Фәйрүзәнең бер бабасы исә 42 елда хәбәрсез югала, икенчесе фронтта Кызыл Йолдыз орденына лаек була. Уфаның җиңү паркы. Бүген бәйрәм көнне монда Бөек Ватан сугышы каһарманы татар егете Гази Захитовка һәйкәл ачылды. Тантанада Башкортстан җитәкчелеге, Татарстан вәкиллеге, республика халкы катнашты. Удивительная история его подвига. Гази Захитов гаҗәеп кеше була. Аның батырлык тарихы да цыкландыргыч. Гази исеме гарәпчәдән көрәшче дигәнне аңлата. Ул чыннан да зур батырлык күрсәтә. Шуның өчен Кызыл Йолдыз батырлык өчен медальләренә ия була. Һәйкәл ачылу тантанасына меңнәрчә кеше килгән. Бу Гази Захитов шәхесенә карата зур ихтирам билгесе. Открылся памятник нашему татарину. Рейхстагка беренче булып әлем кадаучы татар кешесенең батырлыгын барлык хәрби белгечләр таный. Башкортстанда зур бәйрәм көнне безнең милләттәшебезгә һәйкәл ачу гомумән бу тантана халыклар дуслыгын күрсәтеп тора. Это еще одно свидетельство дружбы наших народов. Гази Захитов һәйкәле Башкорт нефть геофизика җәмгыяте җитәкчелеге тәкъдиме белән һәм предприятие хисабына куелган. Проектның авторы скульптор Артем Зеленин. Һәйкәлне куярга ярдәм итүчеләргә Гази Захитовның туганнары рәхмәт әйтә. Гадигин авыл малае, менә шул Берлинга барып итеп, шундый зур баһадирлык күрсәткән. Әйбәт. Менә шуны безнең хөкүмәтебез искә алып, аны шуны иткәне өчен зур рәхмәт, конечно. Музей эшләп килә авылда. Авылда аның исеме белән урам исеме бирелгән. Шул йортта, кстати, без торабыз хәзерге вакытта. 1945 елның 30 апрелендә Гази Захитов иптәшләре белән бергә Рейхстагтан 100 метр ераклыкта узучы картада күрсәтелмәгән каналны табалар. Бу хакта шунда ук командирга хәбәр итәләр. Штурмлау вакытында Захитов Рейхстагка беренче булып керә, әмма бу турда ул сугыштан кайткач та сөйләми. Өйләнә, улы, кызы туа, туган авылында колхозда, аннары җирле үзидарә рәисе булып эшли. Әмма гомере кыска була. 53 елда юл һәлакәтенә эләгә. Батырлыгы турында фактларны туган авылында 60 еллар башында гына беләләр. Безнең мәктәпкә аның исеме бирелгән. Без аны горурланып, аның исемен йөртәбез. Балаларыбызны да, укучыларыбызны да аның эшләгән эшләренә кузанып тәрбиялибез. 3 ел элек Гази Захитовның туган авылы Яңа Куышта аның истәлегенә һәйкәл куелган иде. Мемориаль комплекс Мишкә районының Бөек Ватан сугышында катнашкан халкына багышлана һәм монда Гази 4 герой белән янәшә тора. 2020 елда Казанның җиңү паркында урнаштырылган Совет солдатысыны Гази Захитовка охшатып эшләнде. Фәйрүзә Мәҗитова, Рүзил Имамов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Қозанда Татарстан рейсі хакимияты жетекшісі Әзғат Сәфәровқа «Қора урман» фильмін көрсеттілер. Хәрби драма Рүстәм Минниханов ярдамы белән төшерелгән. Ул шынлыкта булган вакыйгаларга нигезләнә. Герой шагыйрь Муса Җәлилнең тормыш юлы сурәтләнә. Ул Бөек Ватан сугышы башлангач фронтка киткән 42 елның июнендә әсирлеккә эләгә. Картинаны Россиядә танылган режиссер Радик Кудаяров төшергән. Ул атаклы шәхесләр турында 30-дан артык документаль картина авторы буларак билгеле. Бүгін Татарстан халқы иртәдән үк һәйкәлләр янына чәчәкләр китерә. Бөек Ватан сугышында батырларча һәлак булган каһарманнарны искә алалар. Алдагы репортажны Изилә Хөсәенова әзерләде. Ул Бөек Ватан сугышында катнашкан Хөсәен Ибраһимовның уныгы 1944 елда яраланып һәлак була. Елдағы бәйрәм иртәсендә Рөстәм Минниханов чәчәк салырга дип җиңү паркына килә. Бу юлда ул Чайка ретро автомобилендә. Анда әтисенең туганы Галимҗан Миннихановның фотосы урнаштырылган. Ул 1941 елның октябрендә сугышка китә. Шул ук елның декабрендә Мәскәү янындагы бәрелешләрдә 19 яшендә һәлак булган. Поздравляю вас с праздником Победы! Паркта рәисне Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, Алексей Песошин һәм Илсур Метшин каршы алды. Рөстәм Минниханов ветераннар белән кул биреп исәнләште, аларның оныклары белән фотога төште, бәйрәм белән котлады. Аннары бергәләп мәңгелек утка тыл хезмәтчәннәре һәйкәленә, сугышчы анасы һәм совет солдаты монументларына чәчәк салдылар. Аларга ветераннар, халык, шул исәптән яшь буын кушылды. Махсус хәрби операциядә катнашкан Россия герое Рәсим Баксиков җиңү паркындагы хәрби техник үрнәкләре белән таныштырды. Үзе хезмәт иткән танкларны күрсәтте. Бөек Ватан сугышында катнашкан данлыклы ветеран Харис Салихов җиңү паркына елда килә. Хәзер аңа 97 яшь. 1944 елда фронтка киткән. Венгрия, Чехословакия, Австрияны азат итүдә катнаша. Бөек җиңү көнен шунда каршылый. Горурлык белән, куаныч белән, сөенеч белән каршы алам. Ни сәбәп? Чөнки дөньяның иң авыр вакытларын, сугышларын кичтек. Ничек туганмыйсың, ничек сөенмисең. Фронтта гына түгел, тылда хезмәт кылган ветераннар да кызыл кәнәферләр белән килгән. Сугыш башланды. 10 яшендәймен. Әти китте сугышка. Хәзер менә җиңү көнен каршылыйбыз. Уже әйтегәндә 79 ел. Тырышабыз 80-дә каршы алырга Алла бирсә. Быел үлемсез полк акциясе үтмәсә дә, күпләр якыннарының фотоларын күтәреп чыккан, гаиләләре белән килүчеләр күп. Безнең өчен бик зур бәйрәм, бик бөек бәйрәм. Безнең карт әби бабаларыбыз катнашкан бу сугышта. Менә балабызга да күрсәтер өчен килдек. Олы бәйрәмдә үземнең газиз әтием, бусы кайнатанны алып чыктым. Алар минем әтием 15 яшьтән окоп казырга китә 26 елны. 17 яшеннән уже добровольно сугышка китә. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Казанның Архангель зиратындагы сугышчы һәйкәленә һәм чит ил хәрбиләре җирләнгән туганнар каберлегенә чәчәкләр салды. Биредә сугыш елларында Казан госпитальләрендә гомере өзелгән хәрбиләр дә җирләнгән. Җиңү көне белән исәнлек, саулык һәрберебезгә менә шулай иттереп яшьләргә, яшь буыннарга менә шушы хәтер белән биреп, калдырып без гел истә тотырбыз. Башкаланың Орча зиратында меңләгән хәрбинең кабере бар, шулай ук Советлар Союзының 17 герое да шушында җирләнгән. Бүген Алексей Песошин, ветераннар, сугыш чоры балалары, депутатлар һәм махсус хәрби операциядә катнашучылар каберләргә чәчәк салды. Аларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Бөтен без өчен бүген хәтер көне һәм бөтен дөньяга бу күрсәткеч көн. Без үзебезнең тормышыбызны алдагы көннәрдә карарга тиеш. Инзилә Хөсәенова, Рамзил Гарипов, Гаделмин Дубаев, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Бәхетле көннәрем кортлыкка калган икән. Тукай районының Калмаш авылында яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Шәүкәт Әхмәт Нәҗипов шулай ди. Бу авылда хәзерге вакытта исән булган бердән-бер сугышта катнашучы ул. Икенче бөтен дөньяныкын да кичәргә туры килә. Каһарман янына үз бабасы Насих Садыйков та Бөек Ватан сугышы ветераны булган Рани Абдрахманова юл тотты.
Бүгін Тукай районында Бейік Ватан сугышында шәхсән катнашкан 3 ветеран яши. Шуларның берсе Калмаш авылында. Менә аның йорты. Кыегындагы Элмә тактага бу йортта Әхмәт Нәҗипов Шәүкәт Әхмәт Нәҗип улы яши дип язылган. Без дә аны җиңү бәйрәме белән котларга килдек. 98 яшендәге Шәүкәт абыйга бабай диергә теләйләнми. Егетләр кебек. Бер карыйсын кибеттән кайтып килә, икенче карыйсын оныгының 1 яшьлек нәни малайын сөя. Аларның яшь аермасы 1 гасырга якын. Бер күтәреп сөйдәм, яратмый булмас инде. Моның бисенә караганда авыр. Тик кулындагы авырлыкны сугыш елларындагы авырлык белән чагыштырырлыкмысың? Әхмәт Нәҗиповлар гаиләсенә беренче повестка Шәүкәт аганың абыйсына килә. Беренче май көнне китте, 23 елга Смоленский областка барып эләкте. Шуннан хат язды, госпитальгә эләкте. Анка кайтамам инде. Егенрани булып чыкты, яңадан кертәләр дигән. Бер ай гына торган, яңадан керткәннәрдә шунда вакыт булды, шунда калды, шунда күмелде инде. 1 елда узмый икенче малайларында сугышка алып китәләр. Ул вакытта Шәүкәт абыйга 18 дә тулмаган була. Мен сугышка ноябрьдә барып кердем. Бенне ижауда бераз Окуттылар да, блайттылар да, станковый пулеметный шаска лактым, авыр шаска. Чехословакияга барып эләгеп. Шуннан соң Япония. Бейек Ватан сугышы бетсә дә, икенче бөтен дөнья сугышы дәвам итә. 19 яшьлек Шәүкәткә тиз генә туган якларына кайту насыйп булмый әле. Аны ерак көнчыгышка җибәрәләр. Басин бүле дигән шәһәрләрендә булдым. Токиосында булдым. Башкаласы икенең берсеннән дә. Дәүләт бер кайда. Үлә. Отырткан йолдыз куйган тимерлегә. Япон сугышыннан соң да 5 ел өенә кайта алмый әле. Киткәненә 7 ел булганда гына кабат туган җиренә аяк баса. Үз авылында механизатор булып эшли, иләнә, хатыны белән 4 бала, 3 кыз, 1 ул тәрбияләп үстерәләр. Хәзер улының гаиләсе белән кара-каршы йортларда яшиләр. Бүгенге көндә дә әле без беребез белән беребез, ул безгә кереп, менә кунак булып чыгудан кала, ул төп яшәүне үзенең өендә яши. Сугыш чоры кешесе булганга да әткәй бик сабыр. Үз сүзен генә дөрес итеп әйтеп куя торган. Бүген 6 ыныгы һәм аларның 14 баласының кадерле бабасы ул. Мәктәп елларында да ул бит ел саен бәйрәм ителә иде, төрле шигырьләр, монтажларда катнаша идек. Бик аңламаганбыз без аны. Бик бәхетле дип яшим. Менә тормышны шушакы әйбәтендә канагат. Минем әйтәм Кордыка калган икән беләм тормыш матурга. Бергә торган җак. Без ветераннар белән шәхсән аралашкан соңгы буындыр мөгаен. Мондый бабайлар горурлык та, соклану хисе дә уята. Шәүкәт абый әле 100 яшьлек юбилеена чакырырга вәгъдә итте. Насыйп булсын. Тукай районыннан Рани Абдрахманов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүгін Казан Кремлендә бейік җиңүнең 79 еллыгы уңайыннан тантаналы очрашу узды. Бирегә ветераннар һәм тыл хезмәтчәннәре чакырылган иде. Кунакларны Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев котлады. Рәис җиңү көне вакыйгаларының югары дәрәҗәдә оештырылуын әйтте һәм моңа тырышлыгы кергән һәркемгә рәхмәтен җиткерә. Россиянең хезмәт герое, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев билгеләп үткәнчә, халкыбыз сугыштан соң илне дә күтәрде. Һәммәгезне дә бүгенге зур бәйрәм белән Атлым һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, республикаларыбызда тыныч эшләр уңай булсын, илебез гөрләп торсын, һәммәбезгә дә исәнлек, саулык. После того, в каком состоянии после мировой войны страна была, благодаря нашему народу, руководителям страны, нам удалось возродиться. Казан халкы һәм кунаклар өчен бүген 100дән артык мәдәни вакыйга оештырылган иде. Алар хакында Бейек Ватан сугышы ветераны Хатип Сафиуллинның оныгы Илдар Сафиуллин күзәтүендә. Җиңү паркында узучы бәйрәм чарасы аерым әһәмияткә ия. Монда бер якка карасаң, тарихны искә төшеп торучы хәрби техниклар, икенче якта Бейек Ватан сугышында батырлык күрсәткән каһарманнарның исемнәре уеп язылган. Казанның 21-нче музыка мәктәбендә укучы Рөстәм Хөсәенов өздереп тормыш җырын суза. Бейек Ватан сугышы ветеранының оныгы булу зур горурлык ди яшь җырчы. Шулай дип, безне коткарды инде. Мин инде үземнең бабаем белән шуңа күрә бик каты горурланам.
Бу җиңү фанфарлары дип аталучы тынлы оркестр фестивале Казанның музыка мәктәпләрендә белем алучы 50-дән артык бала атаклы татар композиторы Салих Сәйдәшевнең Совет армиясе маршын башкара. Бу бәйрәмнәрне бик көтеп алам. Чөнки бу бәйрәмнәрне көтеп алмаска мин сугыш вакытында туган. 40-нчы елгы мин. Әтием 41-нче елда сугышка киткән. Суслангер урманында үлгән. Бабаларыбыз шушы сугышта безнең өчен кан куйганнар, сугышканнар. Җиңү көненә багышланган бәйрәм чарасы Казан мәктәпләрендә белем алучы өлкән сыйныф укучыларының парады белән дәвам итте. Нурислам Маликов бер айлык кенә яшь армиячеләр сафына кушылган. Бүгенге парадта катнашуым Бөек Ватан сугышы ветераны булган бабам хөрмәтенә ди ул. Без аның белән бергә сөйләштек, аның аягында травма булган. Ул үзе бик яхшы бабай булды. Казан Кремль тыюлыгында ачык һавада җиңүчеләр май 1945 ел дип аталган интерактив музей оештырганнар. Монда сугыш чорында республикада тегелгән киемнәр, кораллар, хәрби мотоцикл, медицина җиһазлары урын алган. Төп максаты яшь буынга патриотик рухны күтәрү. Шуңа күрә барлык яшь буыннарны чакырабыз бүгенге көндә шушы музейга килергә. Бүген ил буенча Горький тимер юлларында җиңү гудогы яңгырады. Көндезге 12дә йөзләгән поезд 1 минут буе сигналларын кычкыртып торды. Әлеге традициянең тарихы 1945 елга барып тоташа. 9 май көнне Юрий Левитан радиодан сугыш тәмамлану турында игълан иткәч, паровоз йөртүчеләр сөенечле хәбәрне озак итеп тавыш биреп күтәреп ала. Акбар Сарен стадионның медиа фасадында үлемсез полк акциясы кысаларында көн дәвамында Бөек Ватан сугышы ветераннарының сүрәтләре күрсәтелә. Аларны иртәнге 8-дән төнге 11-гә кадәр күреп була. Исегезгә төшәбез, быел үлемсез полк акциясы онлайн оештырылды. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Алдагы репортажда сөйләнәчәк тарих җиңү көне кебек шатлыклы да, сагышлы да хисләр белән сугарылган Казанда яшәүче Соня Мирхалиева гомере буе фронтка киткән һәм анда һәлак булган әтисенең кайда җирләнгәнен белергә теләп яши. Берничә ел элек бу ханым өчен могҗизага тиң хәл була. Ерак юлдагы очраклы бер очрашу аның әтисе турында зарыгып көтелгән хәбәрне алып килә. Әлеге материалны эфирга тыл хезмәтчәне Куддус Сабировның оныгы Алия Сабирова әзерләде. Сабирҗан Галимҗанов 1941 елның июлендә Балтач районыннан фронтка алына. Сугышка аны 3нче баласы белән йөкле булып калган хатыны Фәйзә озаткан. 15 көннән кызлары Сония туа. Сабирҗан китә һәм туганнары өчен 80 ел хәбәрсез югалган булып санала. Безнең әти сугышка киткәндә әнигә әйткән булган. Мин исән булсам, кайда гына булсам да, чит илдә буламмы, әллә башка җирдәме, мин 6 елдан кайтырмын, мине көт дигән. 6-10 ел гомер буе көтәләр. Кичкенә Сониянең дә өмете изелми. Башта фронттан әтисенең хатлары да килгәләгән, ләкин өйдән язганнары барып җитми. Шул килеш әти минем туганымны да белми, шул дөньядан киткән дип уйлыйм инде. Аннары 42нче елны инде кайсы айда икәнен төгәл әйтә алмыйм, әнигә хәбәр килгән. Әтиегез шушындый кеше хәбәрсез югалды дип инде теге кара хат килгән инде. Сугыш тәмамланып, берничә ел узгач әтиләре турында хәбәр алалар. Сезгә таныш булмаган Рәхимов ханнан яза. Сабирҗан белән ел ярым бергә булдык. Бер кашыктан ашадык. Күңелегезгә авыр алмагыз. Ул 1943 елның август айында авырып вафат булды. Еллар бара, Мирхалиевлар әтиләренең кайда һәлак булуын һәм җирләнгәнен белергә теләп яши. Озак елларга сузылган билгесезлектән соң Сония ханым барыбер үзен борчыган сорауга җавап таба һәм бөтенләй ишраклы төстә ерак юлдагы бер очрашу аңа гомере буе көтелгән хәбәрне алып килә. Омскида краеведларның конференциясы булырга тиеш иде һәм анда мин дә бардым. Менә минем иптәш кызым да барды, ул бер поездда, мин икенче поездда. Һәм миңа хәбәр итә. Синең әтиең нинди исемле, фамилиялы, туган елын җибәрәле дип. 5 минуттан миңа җавап килде. Җаваптан әтисенең әсирлеккә төшеп, Люкенвальд шәһәрендәге лагерьга эләгүе, соңра канда барлыкка килгән зиратта җирләнүе турында языла. Сония Мирхалиеваның танышы оборона министрлыгындагы үзәк архивта сакланган материаллар белән эшләүче ир белән бер вагонда утырып барган була. Мин аннары менә ниһаять Германияга бару максатына ирештем. Мин әнинең кабриннән бераз туфрак алып,
Аны яңадан зиратка баргач, әти яткан кайсыдыр җирендә, анда 38 каберлек дип әйтергә була инде ул. Күпме җиргә җитәрлек була, аларга мин аны шул җирне себеп чыктым да, дуга укыдым. Мин бу туфракны Германиядән шушы әтинең күмелгән зиратыннан алып кайттым. Җирләре белән булса да бергә кавышсыннар дип шундый теләгем мине тагын. Барбер мин бик шат, әни бабайның судьбаны белде, күмгән җирне күрде. Хәзер Сония ханым әтисенең исемен ул җирләнгән мемориаль комплекстагы истәлек тактасына язуларын тели. Моның өчен кирәкле документларны Германиягә җибәргән инде. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Җиңү көне хәбәрләре шундый булды. Бәйрәм белән котлыйм сезне.